Это парик, по-моему, дегенер. Мен чулка кескеш. Это парик, по-моему, деп язып жибергеннер иде. Аллага шүкүр бу парик түгел. Чөнки үземнең шәшем дә җитәрлек. Чулканы киссәм дә, анда әле минем Аллага шүкүр шулай тырпайып тора инде. Альфия Рэй язган никогда не понимал ее творчество. Еще и чернокожего по концертам возит с собой деген. Әлбәттә, менә Альфия, минем Альфия сүзеңнән әйтәсе килә. Альфия булгачтан сез инде мөгаен татар кызыдыр. Сез хәтта соравыгызны да татарча яза алмагансыз. Ә мин горурланып әйтә алам. Бүгенге көндә минем төркемдә 7 милләт вәкиле эшли. Шул исәптән сез язган кара тәнле Оливер Маккензи Африкадан, Конгодан кайткан һәм ул шатырдатып татарча сөйләшә. Минем генә түгел, минем тамашачыларым белән дә татарча җырлый, татарча сөйләшә. Менә анардан сезгә үрнәк алырга кирәк. Гульшат Набия. Фу, как некрасиво все это показывать ты. Бу видеоны күрсәгез, мин дә фу диярим, чөнки борынган нәрсәдә тотылдылар да, бүтән җаннары белән йолкып алдылар. Дөрестән дә фу. Мин сезнең белән килешәм. Ләкин бу кызык. Кызык, ул гына түгел, менә шушы видео язма соңгы айның иң күп каралган видео язмасы булды, дуслар. Фу түгел, нормально. Светлана Карамзина. Доиграйтесь с этой краской уже, лысая останетесь. Светлана Карамзина, хәзер без инде 21-нче гасырда торабыз. Шуңа күрә хәзер менә бер 15 мең, 20 мең кесәңдә булса, барасың да, чәчне үстертәсең дә, буйсың да, и нормально. Лысы калса, тагы бер 20 мең түлисең дә, тагы үстерәсең. Наращивание волос дигән әйбер бар безнең заманда хәзер. Эльвира 87 Мифтахова дип язгансыз сез. Син бит стриптизерша түгел, алдыңны, артыңны күрсәтәсең. Мин аңламыйм, бу кайсы фотога язылган комментарий икән. Мин бер кайчанда шишенеп, алдымны, артымны күрсәткәнем юк. Мин һәрвакыт тыйнак кына киенәм кебек. Бу миңа язылган комментарий микән, Ильнас Насыров. Ужас! Сколько шпатлевки! Ну, шпатлевки. Причем шпатлевки? Что такое шпатлевка? Нет, шпаклевка это на стену, а шпатлевка? Да? Ильнас, бу бит инде сәхнә образы, һәм инде сәхнә өчен бу шпатлевка нормальный дип атала. Сабир Ахтияров. Эльмира, сез кияүдәме? Мин сезгә өйләнер идем. Так, Сабиров Ахтияр. Сабир Ахтияров. Минем йөрәгемдә мәхәббәт яши, әлбәттә. Шуңа күрә сезнең телефоныгызны мин кызларга әйтеп җибәрәм инде. 8 903 45 58 2 Шалтыратыгыз.